Казанның Повстанский урамындагы менә бу күп катлы йортта да сүрем газы белән агуланганнар. Бәхеткә аларның гомерләренә куркыныч янамый. Беренчел сәбәп дип вентиляция системасындагы хилафлыкны атыйлар. Агуланучыларның берсе 81 яшьлек хатын-кыз. Ул хастаханәгә барудан баш тарткан. 8-11 яшьлек малайларны һәм 5 яшьлек кызны республиканың балалар клиник хастаханәсенә алып киткәннәр. Хәзер аларның тормышына бернинди куркыныч та янамый. Сүрем газы исе чыккан йортны белгечләр тикшерә. Проверили дымоходы, все проверили. Сегодня? Но они еще работают, потому что еще газ не подключили. Әлеге йортта һәр фатир су җылыту өчен газ колонкасы белән җиһазландырылган. Хәзер монда 5 фатирда газны вакытлыча үзгәннәр. Обнаружили, что вот на первом этаже есть в туалете принудительная вентиляция. Может быть... Беренче каттагы фатирның бәдрәфендә ясалма җилләтү җайланмасы урнаштырылган. Бәлки шуңа күрә йорттагы һава йөри торган канал дөрес эшләмәгәндер. 5нче каттагы фатирда да шундый җайланма бар. Ләкин анда беркем дә яшәми, зыян күрүче юк. Бу йортта башка төрле хилафлыклар табылмады. Сүрем газы белән агулануның икенче очрагы Казанның Батыршин урамында килеп чыккан. 40 яшьлек хатын-кызны һәм 19 яшьлек егетне 7нче хастаханәгә алып киткәннәр. 9 яшьлек малай ДРКБда. Газ хезмәткәрләре әйтүенчә, төтен чыгу өчен ясалган каналда һава начар йөргән. Азнакайда сүрем газыннан 19 яшьлек кыз һәм 22 яшьлек егет зыян күргән. Аларны район үзәк хастаханәсенә алып килгәннәр. 8 января по скорой помощи в 19 часов. Сырым газына агуланган 2 кешене 8 гыйнвар көнне ашыгыч ярдәм машинасында алып килделәр. Алар баш авыртуга, күңел булгануга зарланды. Хәзер аларның хәлләре канәгатьләнерлек. Гаилә әгъзалары кич ванна кереп чыккач үзләрен начар хис итә башлаган. Мөслимдә шәхси йортта яшәүче 54 яшьлек хатын-кыз сүрем газына агуланган. Беренчел сәбәп дип төтен чыгу трубасының бузлануын атыйлар. Әле бүген генә Казанда Коломенский урамында тагын бер гаилә агуланган. Ир белән хатын 5 яшьлек кыз һәм яңа туган сабый зыян күргән. Балаларны әниләре белән ДРКБга гаилә башлыгын 7нче хастаханәгә озатканнар. Хәлләре тотрыклы. Гыйнварның беренче атнасы чагыштырмача тыныч уза. Менә кинәт суытып җибәргәч 3 көндә Татарстанда 14 кеше агуланган. Сейчас аномальная идет погодная обстановка. Мундай салкын көннәрдә тәрәзәләрне тыгыз итеп ябып куялар. Бүлмәдә һава алышынмый. Вентиляция яхшы булсын өчен тәрәзәләрдән бераз һава керергә тиеш. Хәзер бөтен җирдә пластик тәрәзәләр, аннан һава бөтенләй керми. Күңелсез хәлләр килеп чыккан йортларда газ җиһазлары төзек булган, техник хезмәт күрсәтү дә график буенча вакытында башкарылган. Салкын көннәрдә бүлмәләрне җылыту өчен газ плитәсен кабызып куярга ярамый. Һава йөрү юлларын даими тикшергә кирәк. Мондый зәмһәрир суык көннәрдә шәхси йортларда бу кагыйдә бигрәк тә мөһим дип белгечләр. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.